Күңел нурын арттыр халкымның. Шамил Маннапов шигыре. 1981 елда язылган шигырь. Укый Казан театр училищесы татар бүлегенең 4-нче курс студенты Айгиз Фәттахов. Ышкыннардан ялкын кабыныр деген фикер туа давыл алдыннан. Һәм чыннан да, гади генә шартлардан йөрәкләрдә ялкын кабынган. Мин журналист дигән горурлык бар халыклар уешу көннән. Хаклык күкрәүләре Аврорадан кышкы сарайларга бөркелгән. Шул ялкыннарның дөрләп янган вакытында мәңгелек ут булып мәйданда кызыл байрак булып чилпердәгән КамАЗларда, ВАМнарда мин журналист үстим шулутларда үсемнең дә яшәү дулкынын. Син дә йөрәгеңне ялкынлатып күңел нурын арттыр халкым.